куда я иду, куда мы вместе идем, да, и где тот образ будущего, какой он, этот образ будущего. Он 20-30 yıldan Россиянин ди булыр. Мына бүгүннән оңларга кирәк ди Волга клубы экспертлары. Соңгы айларда булган вакыйгалар күп илләр белән мөнәсәбәтләргә яңаша карарга мәҗбүр итте. Безгә карата күптән кабул ителгән һәм кабул ителеп торган карарлар, санкциялар алар илгә генә түгел, бездә яшәүче халыкка карата да юнәлтелгән. Бу яктан караганда моңа безнең җәмгыять тагын да берләшеп җавап бирә. Экспертлар ватанпәрвәрлек көчәюен, волонтерлар саны артуын, Донбасста зыян күрүчләргә ярдәм итәргә теләүчеләр күбәюен билгеләп үтә. Авыр вакытта берләшү Россия халкына хас сыйфат булуын әйтәләр. Без аны төрле тарихи борылышларда инде күп тапкырлар дәлилләгән, исбатлаган халык. Шуннан да әгәр дә безгә читтән торып, безнең милләтләр арасында каршылыклар эзли башлыйлар икән. Һәм шушы каршылыкларга төртеп күрсәтергә тырышалар икән. Без кересенчә бу очракта берләшәбез. Посмотрим, как это будет развиваться. Алга таба ниләр булыр күрербез, әмма безгә каршы булучыларның җәмгыятьне таркату, ичке каршылыклар китереп чыгару турындагы исәпләре барып чыкмады дип инде бүген үк ышанып әйтә алабыз. Обострить внутренние конфликты, они безусловно провалились. Халык шулай берләшкән чорда ил өчен милли идеяның нинди булырга тиешлеген төп кыйммәтләрне аңларга кирәк ди экспертлар. Традиционная религия тоже является базовой ценностью. Дин шулай ук төп кыйммәт булып кала. Без еш кына Россия православ дәүләт дигән сүзләрне ишетәбез. Ул төрле дин вәкилләре яшәүче дәүләт. Без шулай уйлыйбыз. Төрле фикерләр яңгырый. Үз эшеңә бикләнмәскә, алга барырга, дөнья өчен ачык булырга һәм үз йөзебезне югалтмаска. Понять, что любой кризис. Безгә карата булган санкцияләр, икътисади басым бүген инде барлык шикләрдән дә чыкты. Без аңларга тиеш, нинди генә кризис булмасын, сәяси, дөнья күләм булсынмы, ул мөмкинлекләр вакыты. Безгә киләчәктә яшәргә өйрәнергә кирәк. Тарихны үзгәртеп сөйләүчеләргә юл куймаска һәм илнең бөек казанышларын онытмаска кирәк дигән фикерләр дә яңгырады. Национальная идея это Безнең ил ничек яшәргә тиеш, ничек яши ала һәм ничек яшәргә тели. Без бүген әнә шундый мөһим әйберләр турында сөйләштек. Милли идея ул ниндидер образлар, киләчәккә теләкләр генә түгел. Һәр кешенең җаваплыгы да. Кеше үзеннән дә өлеш кертергә, нәтиҗә өчен җавап бирергә тиеш. Хәзер идеологияны хуплыйбыз, җаваплык юк. Компьютер уенында кебек, тормышта бит алай була алмый. Волга клубында мондай очрашулар һәм фикер алышулар дәвам итәчәк. Гөлназ Сайфетдинова, Рамил Шәйдуллин, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы.